Гүзәл Уразова белән Элвин Грей арасындагы низаг социаль челтәрләрне ял көннәрендә шартлаткан төсле булды. Аның нигезендә ни ята? Авторлык хукукларын кем билгели? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы. Студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәйле кич мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез шулай ук тимәл арышыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне ак нейтралитет формасында. Элвин Грей үзенең Инстаграмында Гүзәл Уразованы караклыкта гаепләде һәм аның фикеренчә Гүзәл красивый и хороший җырының авторлык хукукларын үзләштергән. Менә хәзер экраннарда сез аны күрә алачаксыз. Һәм Гүзәл Уразова да бу хәлне җавапсыз калдырмады. Хәзер без аны күреп узарбыз. Сәлам дуслар. Баршагызга хәерле кичләр. Түзә алмыйча мин үзем дөресен сөйләп, без монда концерт биреп ятканчы дөнья әйләнгән икән дуслар. Үземә килә алмыйча дөресен яздырырга, дөресен сөйләргә булдым сезгә барсында. Радик Юлъякшин миңа ниндидер обвинениялар язып, нәрсәдер мине преступник итеп чыгарган имеш. Нинди кабахатлык бу? Каян чыккан әйбер бу? Күпме кеше алдап яшәргә була? Мин моңарчы бер сүз әйтмәдем. Бер вакытта да бер сүз әйтмәдем. Чөнки мин Радикны һәм аның продюсерын яхшы кешеләр дип санап, аларны безнең дуслар дип санап, бер вакытта да бер авыр сүз әйтмәдем. Ничек инде мин кеше җырын 3 ел буена җырлап биреп, ул хәзер генә Радик Юлъякшинның башына төшкән икән, оказывается, җырны мин урлаганмын икән. Бу ятсызлык. Бу инде шигенә чыктыгыз инде. Мин әйтә алмыйча булдыра алмыйм. Гафу итегез, дуслар. Әлбәттә, социаль челтәрдәге күп кешеләр әлеге вазгыятькә, әлеге ситуациягә битараф кала алмады. Шулай да бик еш яңгырый бер сорау. Бу хайпмы, юкмы дигән шундый сорау яңгырый. Ничек уйлыйсың, Данил, бу хайпмы, юкмы? Хайп дигәндә теге махсус эшләнгән әйбер дип әйтәсезме? Хайп ул димәк кинәт кенә шундый бер кызык. Мин уйламыйм моны махсус эшләнгәндер дип. Чөнки булай итеп теге күз яшьләре белән елап та булмый, шулай бит. Бәлки бу бер яклы эшләнгәндер, планлаштырып. Әмма ике як килешеп алай эшлидер дип андый нәрсәгә ышанмыйм мин. Килешәсеңме, Рамис? Юк, мен хайп дигән әйбер белән килешмим. Бер әйбер белән генә әйтә алам, әмма теге күз яшьләрен уйлап чыгарып булмый дигән әйбер белән килешмим. Күз яшьләре генә түгел, әллә нәрсәләрне уйлап чыгарырга була, кеше теләгәнчә артистланырга мөмкин, еларга да, көләргә дә була. Монда әгәр дә синең нәрсә өчен бит көрәш бара. Һәм төп сорау, кем хаклы дигән шундый сорау яңгырый, шулай ук әлеге социаль челтәрләрдә еш очрашасызмы әлеге менә шундый ситуация белән? Мин башта хайп буенча әйтәсем килә. Бу мәсәлән, минем уйлавым буенча бәлки мин дөрес уйлавымдыр. Минем мондый сорау туган булса, бездә композиторлар белән эшлибез, шулай ук Айдар белән дә кем белән генә эшләмибез, Фарабин да җырланҗылыбыз. Безнең андый сорау туганы юк. Мин аны беренчедән аңламыйм, нәрсә өчен шуның хәтле талашырга, кычкырышырга. Аны мәсәлән безнең берәр сүз чыга икән, мин аны шалтыраттан да кара шулай булган икән. Менә бер көнне генә Илнар Сайфиев шалтыратты миңа, мәсәлән, Шумыртлар җырын миңа, мин инде күптән җырлап йөрим бит инде. Аны мәсәлән көен миңа Альфред Якшинбетов язып бирде, Рөстәм Закуан сүзләре. Рөстәм абый китап чыгарган да, китаптан карап Альфред Якшинбетов та көй язган, Нияз Валиев та көй язган. Мин Нияз Валиев вариантын алып эшләдем дә җырлыйм. Хәзер безнең Илнар белән хәзер мин шулай итеп сугышып җиргә тиешме инде, Казан урамнарын тутырып. Без шалтыратып яшәк тә әйтәм, көлештек тә инде. Шуның белән онытылды. Хайпта моның хәтле тапшырулар оештырып, күпме кешене анда ниләрне, фанатларны сугыштырмадык та. Без бер кешедә сугыштырырга җыенмыйбыз, чөнки бүген беренче чиратта без авторлык хукуклары турында сөйләшергә тиешбез. Бу беренче мәртәбә генә авторлык хукукларын күтәрү түгел. Бит Радик Юлъякшин да җавап язды. Әйдәгез аны күреп узыйк. Слезы, эмоции тут ни при чем. Давайте это оставим за кадром. Давайте не будем копаться в грязном белье, переходить на личности. Давайте по факту. В 2014 году Бабек Мамедрзаев написал песню «Я встретил тебя». Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулилlah, ты такая красивая, машаллах, ты будешь моей. А в 2016 году мы с Бабеком переделали мелодию, и я изготовил аранжировку. А далее мы пригласили вас спеть дуэт. И недавно мы узнаем о том, что
Песня зарегистрирована на имя Гузель Уразовой и Эльвиры Сафиной. А почему именно сейчас стал такой вопрос? Как вы знаете, что мы создали лейбл Элвин Грей, и когда наши юристы начали заниматься документами, мы обнаружили, что песня «Красивая и хорошая» нам не принадлежит. Оказывается, 7 ноября 2016 года песня «Красивая и хорошая» зарегистрирована на имя Гузель Хакимова, в скобках Уразова, и Эльвира Сафина. И о нас не сказано ни слова. Юристы нашего лейбла объяснили, что один автор без ведома другого не может зарегистрировать песню. И вопрос, как вы это сделали, зачем и для чего вам это нужно было? Бу сұрауны бәлкім үзіне де берге керектір Гүзелнің. Гүзел қазір біздің біләлімтәде, ол адуының үртсіда бүгінгі күнде, һәм ол біздің білән лімтәге шығырға тиешеді, режиссерларыбыз қазір аның білә тұташтырыр. Гүзел, сен бізді ишеттәсің ме? Сәлем, Гүзел. Менә сорауларны ишеттек инде, бу интернетта шул кадәр күп караулар җыйды. Бу сорауларга җавапны бәлкем хәзер үзең бирерсең, Гүзел. Нинди сораулар микән? Яңа гына безгә без Элвинның шушы сорауларын җиткердек халыкка да. Ул әйтә, ничек 2 кеше генә барып 7 ноябрь көнне яздыра алган әлеге җырны диде. Һәм ни өчен дигән сорау калдырды, ачык калдырды. Әлбәттә, монда синең җавабыңнан башка 7 ноябрь 16 ел. Әйе. Менә әйдәгез булай итәбез. Беренчедән, хәерле кичләр телим барчагызга. Мин сезне махсус көтеп тордым, туры эфирга чыгар өчен, чөнки мин видеоны яздырып 100 тапкыр ни эшли алмыйм теге. Видеоны яздырганда бит сиңа кемдер әйтеп тора, 100 тапкыр дубль була. Мин ничек бар, шуны әйтәм халыкка. Шуңа күрә мин сезне турыдан туры көттем, анда халык көтеп тора. Минем концертым хәзер башланачак тиеш. Шуңа күрә минем җавабым ничегрәк? 16 елда договорны Эльвира Сафина барып төзегән Рауда үзенең хукукларын яклап авторский обществода үзе теркәгән договоры. Мин ул договорга бернинди дә катнашым юк. Һәм минем ул договор турында, 16 елда булган договор турында белдем 3нче көн генә, менә Радикның мондый һөҗүменнән соң дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә әйдәгез әле башлык шуңардан, что монда дөрестлек бар һәм ялганлык бар. Радик ягыннан ниндидер ялган сүзләр башланды һәм инде ул үзе туры камерага карап, минем күзгә карап, аны әйтә алмас иде, үзе сөйли алмас иде. Анда юридик эшләнгән, бу инде 3 ай алдан әзерләнгән ниндидер менә һөҗүм дип әйтим инде безгә карата. Демәк, ничек булып чыга? Бүген без төгәл итеп авторлар кем дип әйтә аласың син? Әлеге җырның авторлары. Төгәл итеп бүгенге көндә ул элек тә шулай булды, ул 3 ел элек язылган җыр иде. Бүгенге көндә дә аның 4 авторы бар. Без үзебез арада килешкән авторлар. Ул да булса Радик Юльякшин, мин, музыканы язучылар һәм сүзләр язучы авторларга Эльвира Сафина тулысынча сүзләрне язды һәм урыс 4 «Я встретил тебя, Субханаллах», «Альхамдулилля» дигән сүзләрне менә четверостейшины аны Бабек Мамадрзаевның җырыннан алып куйдылар. Шуңа күрә бүгенге көндә аның һәр вакыт булды 4 авторы. Һәм мин үзем яклап, май айында 18 елда әле генә ул 3 ай 4 ай элек теркәдем бу хукукларны, чөнки без гастрольләргә чыгар алдыннан без дисклар чыгарабыз һәм инде бездән һәрбер җырланган җырга хукуклар сорыйлар. Шуңа күрә без бу формальностьны һәр вакыттагыча эшләп, мин аны теркәргә булдым. Гафу, Гүзәл, демәк, сез икәү генә барып, Эльвира Сафина белән үзегезгә теркәмәгәнсез булып чыга. Һәм бу дөрес сүз түгел. Мин вообще ул турыда беренчегә ишеттем һәм бу сүзләре өчен Радик Юльякшин инде күптән үзенең хотя бы беренче в первую очередь извинения должен был принести. Ул бит русча сөйләшә, татарча аңламыйлар алар. Мин аларга татарча җавап бирдем. Шуңа күрә мин әзрәк кенә рус телендә сөйләшсәм, брук халык теге татарчада сөйләшә белми бит, бу дип әйткән сүз чыгармасын. Чөнки халыкка алар шоу ясадылар бу әйбердән. Монсы аңлашылды, ни өчен ул синдә шул кадәр эмоциялар
шығарды, шулай күңелеңә үтте, әлегәй бір, хәтта күз яшьләренә кадәр без менә шулай күрдек, бик күп синең җанталарың башлы. Алар аның шушы әйбергә 4 ай әзерләнгәннәр һәм инде бүгенге көндә хикмәт нәрсәдә бүгенге көндә. Аның бер генә аңладым мин задачасы бар. Бу җырны үзе генә хукуклы итеп калдырырга беркем дә юк авторлар. Ул гына автор һәм ул аны шундый көенә инде төрле телләрдә, төрле радиоларда җырлап, ул аны без проблем анда использовать италар. Шуңа күрә бүгенге көндә скорее всего менә шушындый әйбер алып бара ул. Без сине аңладык, зур рәхмәт. Гүзәл, бүген сиңа уңышлар телибез, чөнки концертны кичектереп торды. Гүзәл махсус безгә комментарийлар бирү өчен зур рәхмәт сиңа уңышлар. Хөрмәтле кунаклар, инде студиябызга кайтып, менә Зөфәр абый, әлбәттә сезгә сорауны бирәсе килә. Ничек мондый хәл булырга мөмкин? Бүген әгәр дә алсагым, ул әйтә 4 кешедә ди хокуклар ди. Элвин әйтә 2 кешедә ди. Бүген рус телендәге кемдә рус телендәге җырның хокуклары? Мен митинг аттырында яңадан менә первоисточник, менә бу беренче җырның кайсыды җырдан соң бу татар варианты килеп чыккан. Кем ул Бабек варианты? Әйе. Аның музыка. Әнигә соң бу вакытта музыка авторлары Гүзәл белән Элвин Грейгена сүзләрен татарча вариант сүзләр Эльвира Сафина. Мин дә шулай дигән фикердә. Чөнки менә мин тыңлап торам. Кушымта. Инде шулык ишинде. Шулык кушымта бит инде. Без теге башыңны белмибез. Бәлки башы теге записны бирмәде ул. Припев. Әз генә стилен үзгәрткәннәр дә татарчага әйләндереп җырлаганнар. Менә башка кешеләр әлеге фикер белән килешерме, юкмы? Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Элвин Грей белән популяр җырчылар Элвин Грей һәм Гүзәл Уразова арасында чыккан низаг хакында күп кенә җанатарлар инде ял көннәреннән бирле борчылып торалар, җавап көтәләр. Әлегә кадәр менә тулы бер җавап юк. Реклама китер алдыннан Зөфәр абый безгә инде аңлата башлады. Димәк, кем хаклы бүген? Кем хаклы икән? Закон ягыннан кемдә хукуклары? Сез бит инде беләсез моны, шулай бит? Менә урысча әйткәндә, прав тот, у кого больше прав. У кого больше прав? Бүгенге көндә менә бу әгәр дә без чыкса, уйлыйбыз икән, кемдә соң хукуклар? Чөнки мин Гүзәл белән бераз сөйләшеп алдым. Эльвира Сафина белән сөйләшеп алдым. Гүзәлнекен тәгаен белмим, менә Эльвира шигырны язуга ук татар вариантын шундук хукуклары белән биргән Элвин Грейга. Бүтән хукуклары белән. Әйе, исключительный дип әйтәбез. Исключительный хукуклары белән бөтенләй белән биргән Элвин Грейга. Димәк, әгәр дә син җырның хукукларын инде бер авторга әзәйә, димәк, өчәү кала булып чыга, шулай бит? Юк, автор әзәйми, автор кала. Автор синең бөтен хукукларын бер, авторство дигән нәрсә ул югалмый. Аңлашыла, монда хукук турында бара. Хукуклар инде юк. Шуңа күрә мин уйлыйм, белмәгәнлектәдер инде күрәсең Эльвира Сафина нигә кирәк түгел иде җырны рауга барып теркәргә. Алар теркәгәннәр дип әйтәсез сез. Эльвира тәгаен мин беләм, Эльвираның ул безнең рауның авторы, ул бит инде нинди период узган саен җырлар булган саен син аларны рауга алып кип теркисең. Монда бернидә нарушение юк. Туктагыз әле, Зөфәр абый, менә монда безгә 2 сорау булды. 16 елның ноябрендә 2 кеше теркәгән диде Радик. Гүзәл әйтте, алар теркәмәгән диде. Сездә ничек теркәлгән? Минем шул гына сорау. Сез бит аны беләсез. Гүзәл 16 елны теркәлмәгән. 16 елны мин әйтә алам бары тик шул гына факт. Эльвира Сафина теркәде бу җырны автор сүзләренең автор буларак. Монда бер караганда закон бузу юк. Чөнки автор булар үзен җырын теркәргә тиеш. Әмма әйтәм бит яңадан кабатлап әйтәм. Бәлкем аңламагандыр, бәлкем белә торып микән уларны теркәгән. Чөнки син бит инде машинаңа саттың икән. Син бит машина исемендәге утырып җырып булмый. Машина үзендә утырып җырга кирәк. Ул юк, машина юк бит, исемгә калды. Менә шулда бу автор хукукларын син бирдең, аны бит инде бар. Тәрҗемә соавторлыкка керәме соң? Тәрҗемә итү соавторлыкка керәме? Менә хукуклыктан. Ул тәрҗемә түгел. Ул бер караганда аны бары
анда башка сүзләр. анда Ул яңа тәрҗемә, текст. анда бер-ике сүзгә Яңа кабатлана. произведение булып Әйе. санала. Ул тәрҗемә түгел. Әйдәгез, Менә миңа шунысы кызык. Мәсәлән, монда берничә көн элек хәзер әйтә Гүзәл Уразова, мин аны 3 көн элек белдем ди. Беренче аның видео мөрәҗәгатендә бу хакта кеше, мәсәлән, мин беренче тапкыр гына белдем дигән бер кешенең минемчә кеше бөтенләй башкача сүзләр әйтергә тиеш иде. Беренче бер видео мөрәҗәгат белән хәзер әйтелгән сүзләр арасында мин мәсәлән үзем каршылык күрдем. журналист буларак моңа карыйсыз. Журналист буларак дип журналист кына түгел, монда мин мәсәлән Излеклелек. Кызганычка каршы Элвингри ягыннан бер представитель дә юк, бер шалтыратышу да юк. Без әйтергә кирәк, әлбәттә, тамашачыларыбызга да икесен дә чакырдык. Кызганыч икесе дә килә алмады. Беренче адымны бит Элвингри ясады, Радик ясады, һәм ул Гүзәлне мошенничествода, нинди мошенничествода. Аның аркасында ул ниндер акча алды микән соң инде. Нәрсә булды? Шун катлы тавыш китте. Без үзебез дә халык таңламый инде буны. Без әзрәк кенә аңлыйбыз, халык тем более. Һәм халыкка кирәк тә түгел бит менә бу кухня, шулай бит белергә. Каян җыр килгән, кемнән алынган, кем аранжировать иткән, ничә көн эшләдек, нәрсә эшләдек. Халык бит концертка килә, билет сатып ала. Һәм инде авторлык хокуклары ул җинаять кодексында карала торган әйбер. Бу очракта син нәрсә нәрсә монда нинди хокук бузу дигәндә мин килешмим. Һәм менә бер әйбер әйтәсем килә минем. Шоу бизнес дигән сүзнең аның сүзендә үк бизнес дигән әйбер ята. Бу бит инде әгәр дә син бизнес белән шөгыльләнәсең икән, шундый син ул кануннарны сакларга тиеш. Мәсәлән, мин күз алдына да китерә алмыйм. Мәсәлән, банклар арасында да ул шундый ук бизнес бит инде. Син җырны сатып алдың, халыкка саттың, итен сатып алдың, шиитне пешереп саттың, шулпасы сиңа калды. Менә бу очракта да, мәсәлән, 2 банк бәхәсләште ди. Мин теге реклама булмасын өчен булмаган банклар белән әйтим инде. Мәсәлән, Татфонд банк белән Анкор банк бәхәсләште ди. Күз алдына китерә аласызмы, мәсәлән, берсе төбеңне аңладык чыннан да. Акцияләрне үзләштергән дип күз яшьләре белән җылап утыру монда урынсыз. Монда әгәр дә Әле безнең шундый низаклар күбесенчә Россия шоу бизнесында чыга иде. Шулай бит андыйларны ишеткән бар иде. Татарда хәзер соңгы вакытта алар күбәя башлады. Менә Гөлназ, сезнең дә шундый низак килеп чыккан бит. Әле кемнең белән, халык артисты белән. Шулайрак булды шул, һәм бик көтелмәгән хәл булды бу минем өчен. Бер дә көтмәгән идем бу җырны 12 елдан артык җырлап йөреп, бу җыр инде Кайтабыз да китәбез шул җыры. Бу бит инде минем визит карточкасы булган җыр. Бу җыр мине әзме күпме халыкка танытты диясем килә. Бу җырны алып җырлавы мине Габделфәт абый Сафин концертларында Габделфәт абый Сафин башкарган бу җырны һәм бер генә тапкыр түгел, бер миңа җиткерүләр буенча бер сезон буена җырлап йөргән инде бөтен гастрольный тур буенча. Әмма шул вакытта ул бит гафу үтенә, теге ялгыштым формасында. Мин Роберт абый сөйләшкән дә, Роберт абый бәлкем җырлады дип әйткән, шулай да булырга мөмкин бит. Иң беренчедән гафу үтенә бит ул бары тик язма рәвештә генә. Миннән гафу үтенгән кеше юк әле. Гафу үтенгән кеше юк. Роберт абыйдан әлбәттә сорарга кирәк бу очракта. Роберт абый сүз авторы. Ну бит тагын бар Оскар Усманов, ки авторы һәм иң беренче башкаручысы мин бар. Хукуклар сезнең икегездә. Өчебездә дә дисәк тә була. Без бит өчебез ул җырны тәшкил итәбез диясем килә. Ну миннән дә Оскар Усмановтан да беркем бер нәрсә сорамыйча. Ни дәрәҗәдә менә бу ситуациядә Зөфәр абый? Менә бу очракта закон бузу юк. Бузу юк. Юк. Абсолютно закон бузу юк. Чөнки Габделфәт монда җырчы буларак һәрбер җырны башкаручы нәрсә кирәк? Рөхсәт кирәк. Рөхсәтне кем бирә? Рөхсәтне авторлар исеменнән Россия авторлар җәмгыяте бирә, РАО бирә. РАО ул бердән-бер Россиядә аккредитацияләнгән җәмгыять. Ул менә нәрсә ул аккредитация? Димәк, ул бар дип бер генә организация, бер генә оешма, шушы барлык ул әгъза булып торалармы, шушы обществода әллә юкмы? Барыбер аңа карамыйча һәрбер автор исеменнән РАО рөхсәт бирә. Габделфәт законны бозмыйча РАО белән килешү төзеп, рөхсәтне алды. Чөнки без рөхсәтне бирә алмыйбыз шул гына очракта, әгәр дә авторның кеме дә булса, ул булмасын шагыйрь, ул булмасын композитор, үзенең иҗат җимешен РАОдан алган булса, минем исемнән рөхсәт бирмәгез дип, ул вакытта РАО бирергә мөмкин түгел. Бәхәс чыкса, миндә автор юк, без генә автор юк, менә ул да автор. Бер автор бара да, димәк, үзе менә шушы шигырьләр белән килеп, сезгә теркәлергә мөмкин. Башкалардан башка. Шулай булып чыга. Әлбәттә, әлбәттә. Димәк, миндә иртәгә килеп, автор ул бит инде автор буларак кына теркәлә. Ул бит үзенең иҗат җимешен
теркәвен ничектер Базарда исбатлый алмый дип икән, аңладык. Без җырчылар барбыз да. Бер-береңә хөрмәт булырга тиештер бит. Ансы башка нәрсә, ул Әхлаклы мораль. мәсьәлә бардыр бит монда. Этик ягы Һәрбер хакында ситуациядә кеше булып калу кирәктер бит әле. Иң беренче ансы чиратта без бит икенче. халыкка хезмәт итәбез. Халыкны Хәтерләсәгез, рухи бу- тукландырабыз диясем килә. Берназ, безнең бер авылда комбайнер бар, исән сау, в бизнесе друзей не бывает дип әйтә торган. Без уларны аңладым микән, юк микәнбе? Анда кем ничек нитә инде? Алла таба белербез инде хәзер Фәрабайдан сорарбыз нишләргә кирәк икән, алда иҗат ителәсе җырларны айдарамаслар өчен. Бер вакыт сораган, минем дә шундый бер хәл булды. Мин бер кешегә саттым да җырны, бирдем дә инде. Моны башта мин Айфарага күрсәткән идем. Алар вакытында йөрделәр дә хәл итә алмыйча. Аннан соң теге кыз яздыргач, исемне әйтеп тормыйм инде. Бу мин барыбер миңа булырга тиешле җыр дип аны Айфара яздырды. Мин Зөфәр абыйга әйтәм, мин җырламадым, алар җырлый торалар концертта, әйбертә. Зөфәр абыйдан сорыйм, әйтәм, менә монда шулай эшләр дип. Аны нишәтәсең инде, аны нишәтәсең менә шу хәрге көнгә кадәр мин җырламадым. Айфара һаман җырлап бер, кем син дигән җырны. Шуңа күрә. Аны нишләтәсең инде, Зөфәр абый? Аны нишләтәсең хәзер? Бу инде менә бу очракта бу закон бозу. Закон Чөнки бозу. әгәр автор үзе каршы, бу бит авторның иҗат җимеше. Чөнки без бит Раул бары тик авторның теләген генә җиткерәбез. Кулланучыга. Аллыймы мин хәзер менә миңа бер җыр ошады ди, башка җырчы җырлаган җыр. Мин болай итәм дип әйтмим. Бары тик күз алдына гына китерәбез. Хәзер сезгә барам да сорыйм. Мин менә бу җырны җырларга хаклымы, юкмы? Әгәр дә алар ул үз теге праваларын алган булсалар, юк, сездә калган булса, димәк сез миңа әйтәсез, пожалуйста, Гөлназ җырла. Дөрес? Любой җырны. Раязның тотам да берәр җырын җырлыйм, матуррак. Менә мин шул әйберне әйтәм. Менә әгәр дә бу дидер, менә шушы вакыйга ул ничектер менә бу җырчыларның үзләрен теге ничек дип әйтим, итәк чабуларын җыеп җыруга китерсә, ул аның теге яхшы ягы булыр иде. Һәр кеше үзенең бу җырны җырларга хокукы бармы, юкмы? Алайса менә бездә ничек итеп хәл ителә? Мәсәлән, бу мәсьәләне дә шулай килеп чыкты. Теге капка төбендә ике агай утыра, көнбагыш ярып. Роберт абый җырлыймы әле бу җырны? Җырланым. Менә җырладым. Ул бит инде ничектер барыбер аның ниндидер тәртибе булырга тиеш. Данил. Мин дә истемәле. Монда без менә безнең сөйләшү сизәсездер ике ястылыкта, әйме? Берсе юридик, берсе мораль, әйме? Менә юридик яктан безгә менә миңа индәләнчә кеше әйтте. Син гүзәл яклымы, Элвин Грей яклымы дип. Син һичшиксез кемдер яклы булырга тиеш. Бу Хабибмы, Конормы? Менә беркем яклыда булмау инде сиңа шикләнә башлыйлар. Син икесенә дә дошман шикелле, әйме? Һәм менә әгәр дә Без карасак, берсенә дә дошман түгел, берсендә гаепләп тә түгел, дошман әлбәттә. түгел. Менә карагыз, 300 мең кеше укый Инстаграмда гүзәлне, 300 мең кеше укый Элвинны, әйме? Алар инде урамга бергә бер чыга яздылар, анда шул хәтле мин киреп караган идем, әйме? Һәм алар бөтенесе дә белмичә сүз йөртәләр. Нишкәлеген белмичә. Мәсәлән, бер статья укыдым, мәкалә, әйме? Юристларга мөрәҗәгать итәләр, бер генә юрист нишкәлекләрен белмичә әйтмәй. Менә шул гаепле дип. Шулай бит. Һәм миндә шулай ук. Менә миңа мәсәлән, Гүзәл белән Илдар, мин алар белән дус, әле алар җырчы теге популяр булган чук, әйме? Элвинны мин аны телевизордан карап беләм дә безгә бер килде ул тапшырырга. Шулай бит. Мин дә менә гүзәл яклы шикелле булам йөрәк белән, әйме? Әмма бит нишкәлегенә кермәстән шундый. Сөйләп кенә бетерим. Мораль яктан карасак, бәлки юридик яктан гүзәл дөрес түгелдер, хаксызлык эшләгәндер. Әмма мораль яктан карасаң, алар бергә эшләгән кешеләр улаңа шалтыратып, иң беренче теге, хәтта судка биргәнчә дә судебный претензия дигән әйбер бар. Шулай бит. Тиешбездер, хөрмәтле кунаклар, чыннан да, хәтта биредә дә без таяну ноктасы, без менә бер таяну ноктасы гына таба алмыйбыз. Чөнки без бик күп нишкәлекләрне белеп бетермибез. Моны инде вакыт күрсәтер һәм һичшиксез әлеге проблема уңай хәл ителер дигән теләктә без саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Кеше булып калырга.